Эфирде оңалықлар вақты, студияда Алина Хасеншина. Исәнмесез? Мои родители привились, и я решила тоже защитить свое здоровье. Әлмәттә яшүсмерләрне тоҗлы вирусқа каршы вакцинациялый башладылар. Алар минем бит баласымак менә, беләсезме? Ташларга ярамый, ашатырга. Калабызда сукбай хайваннар приют көтә. Кыска гына вакыт эчендә ачылган менә шушы интерактив бүлмәдә балалар шөгыльләнү өчен бүтән мөмкинлекләр дә бар. Инклюзив бүлмә аша яңа үрләргә, Азнакайда яңа проект тормышка ашырылды. Дөнья әле тагын 3 елга якын пандемия шартларында яшәячәк. Коронавирус һәм аның штаммнарына каршы көрәшү вакыты турыдан-туры күмәк иммунитет үсешенә бәйле. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгы Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең эпидемиология һәм микробиология фәнни тикшеренү институтына сылтама белән хәбәр итә. Институт белгечләре вируска каршы көрәш нәтиҗәле булсын өчен күмәк иммунитет дәрәҗәсе коронавирусның яңа вариантлары барлыкка килү тизлегеннән калышмаска тиеш дип саный. Бу күп факторларга бәйле. Беренчедән, һәр төбәкнең үз үзенчәлеге, күп нәрсә күмәк иммунитет дәрәҗәсенең ничек үсәчәгенә һәм күмәк иммунитетның вирусның үзгәрешчәнлегенә өлгерә алмауына бәйле. Галимнәр агымдагы елда да 2023-2024 елда да пандемия шартларында яшәргә әзер булырга кирәк дип саный. Әлмәттә узган атнада балаларны коронавируска каршы вакцинацияләү башланды. Спутник М препаратының беренче партиясе үзләштергән дә инде. Прививка алган яшүсмерләр вакцинаның беренче компонентын ничек кичергән, прививканы ясау һәм процедура алдыннан ничек әзерләнергә? Бу хакта алдагы сюжетта. 6-нчы сыйныф укучысы Фәрида Галимова әнисе Гүзәл белән бергә вакцинация ясарга килгән. Ул үзен таҗлы вирустан сакларга булган беренче яшүсмерләр Әлмәтләр исемлегендә. Мои родители привились, и я... Минем әти-әним прививка ясаттылар һәм мин дә үз сәламәтлегемне якларга булдым. Минем сыйныфта күпләр авырый. Әниләр минем фикерне хупладылар. Менә шулай прививка ясарга булдык. Да, и здоровье детей – это наша ответственность, поэтому, когда есть такая хорошая возможность сделать прививку, мы тоже поддержали ее мнение и решили сделать прививку. Вакцинаны кертер алдыннан табиб карары мәҗбүри. Авыру билгеләре булган очракта укучыларга вакытлы методвод бирелә. Давай, не бойся, расслабься, руку не напрягай, ладно? Спутник М вакцинасы 2 компонентлы. Организмга 21 көнне интервал белән кертелә. Это аналог вакцине взрослый спутник Ви, но антигенный состав уменьшен в 5 раз, поскольку у детей ответная реакция она гораздо сильнее, и в связи с этим вот такая ослабленная вакцина. Әлмәттә яшүсмерләргә прививканы балалар поликлиникасында ясыйлар. Мәктәпләргә чыгу әлегә каралмый. Вакцины они только в морозильных камерах при температуре минус 18 градусов. В школе нет таких условий, они есть только в лечебном учреждении, то есть в детских поликлиниках. Вакцинация кабинеты сәламәт зонында урнашкан. Анда авыру билгеләре булган балалар кими. Чират булдырмас өчен прививка ясарга теләүчеләр билгеләнгән вакытка килә. Сегодня мы привили 50 человек, подростков, по их согласию. У нас еще есть заявление. Бүген без 50 кешегә прививка ясадык. 200-дән аз гына артык ана гариза язды. Вакцина киләсе атнага киләчәк. Саклау дөрес тәэмин ителсен өчен ул кечкенә партиялар белән килә. Небольшими партиями для того, чтобы хранение было обеспечено правильное. 12-15 яшьлек балалар вакцинациягә ата-аналар белән килә. Алар язма ризалык бирә. 15 яшьтән өлкәнлекләр вакцинация турында карар мөстәкыйль кабул итеп, үзләре дә процедура узарга хокуклы. Решение принимала вместе с мамой. Хотели, чтобы я не болела и была здоровая. После прививки прошла неделя. Симптомов никаких не было. Все прошло хорошо, даже отлично. Үсмерләрнең барысы да мәктәп фельдшерлары контролендә тора. 50 кешенең 5-се генә тән температурасының күтәрелүе һәм укол урында авырту күзәтелә. Алия Бәйрәмалова, Алсу Нуриева, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тагын бер файдалы һәм мөһим мәгълүмат. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының 2 февралендәге буйрыгы буенча республикада планлы медицина ярдәме күрсәтү туктатылды. Мондый чаралар катлаулы санитар-эпидемиологик хәл аркасында кертелгән, дип хәбәр итә Республика сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте. Буйрык буенча алар өчен планлы медицина ярдәме, шул исәптән кайбер кешеләр төркеме өчен профилактик тикшеренүләр һәм диспансеризация туктатыла. Шулай ук вакцинациядән тыш 65 яшьтән өлкәнрәк пациентларны авыллардан шифаханәләргә китерүдә. Моннан тыш балалар һәм яшүсмерләргә профилактик медицина тикшерүе үткәрелмәячәк. Бары тик социаль әһәмияткә ия авырулар исемлегенә кергән яки әйләнә-тирәдәге кешеләр өчен куркыныч тудыра торган авырулары булган пациентлар гына искәрмә булып тора. Моннан тыш планлы медицина ярдәме күрсәтү чакырылыш һәм хәрби хезмәткә баручы егетләр йөкле хатыннарга күрсәтелергә тиеш.
Медицина ярдәмен кичектерү хәле авырайырга мөмкин булган пациентлар өчен дә дәвам итә. Ознакайда яңа уникаль объект барлыкка килде. Шәһәрнең Төбәкне өйрәнү музеенда физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен инклюзив бүлмә ачылды. Биредә балаларга шөгыльләнү өчен бөтен уңайлыклар да бар. Проектны оештыручылар Ярчалы шәһәреннән инициатив төркем әгъзалары. Кадәр инициатив төркем тарафыннан Ярчаллы, Минзәлә, Алабуга, Түбән Кама шәһәрләрендә төрле проектлар тормышка ашырылган булган. Ознакайдагысы 5-нчесе һәм иң кыйммәтлесе. Бу проектка 2 миллионга якын күләмдә акча сарыф ителгән һәм әлеге сумма хәйрия хисабына җыйналган. Кыска гына вакыт эчендә ачылган менә шушы интерактив бүлмәдә балалар шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Идәннәр җылытылган, шушында коры бассейннар бар. Гомумән әлеге бүлмәдә әти-әниләр дә, балалар да бик рәхәтләнеп шөгыльләнерләр дип өметләнәбез. Зур рәхмәт әйтәсе килә шушы матур бүлмәне төзекләндергән өчен безнең балаларга, балаларны шатландырган өчен, әти-әниләрне шатландырган өчен һәм бүтән балаларга да шушындый шатлыклы бүлмәне, матур бүлмәне күрергә язсыны. Эшләрендә уңышлар аларга. Инициатив төркемдә 30-дан артык кеше исәпләнә. Алар Рәсәйнең төрле почмакларыннан җыйналган. Араларында Ознакай кызы да бар. Без 32 кеше җыелып, инициатив төркем белән бергә оештырдык. Мөмкинлекләре шикле булган балаларга монда барлык уңайлыклар да бар. Я сам с Иркутска. Без инициатив төркем әгъзалары. Мин үзем Иркутск шәһәреннән. Менә шулай кыска гына вакыт эчендә зур сумма җыя алдык. Изге гамәлне кем өчен башкару мөһим түгел, ә чын йөрәктән башкару мөһим. Әлеге зәвыклы бүлмәдә Ознакайның 300-гә якын сабые бушлай шөгыльләнәчәк. Спасибо большое вам. Рәхмәт. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Соңгы вакытта этләр активлашты. Белгечләр бу яз якынлашу белән бәйле диләр. Ел сайын гыйнвар озагы февраль башында этләр уйыша торган чор җитә. Бу проблема бездә дә бар. Әлмәт районы конкурс нигезендә этләрне тоту буенча контракт төзеде. Бу юнәлештә актив эш дәвам итә. Узган ел әлеге тендерны Бөгелмә, ә бу ел Ульяновск өлкәсеннән оешма атты. Бу хакта Әлмәт районы башлыгы Инстаграмда туры эфир вакытында сөйләде. Закон нигезендә этләрне агулыйлар стерильләштерәләр һәм вакцинациялаштыралар. Тоткарылганнан соң аларны кире кайтаралар. Әгәр эт агрессив булса, аның белән аерым чаралар үткәреләчәк. Тендер уткан оешма гаризалар буенча гына эшли. Тимур Нугуманов мәгълүматны Инстаграмда гына урнаштырсаң, ул кирәкле хезмәтләргә тиз генә барып җитми дип билгеләп үтте. Шуңа күрә барлык мәгълүматларны шунда ук Торак коммуналь хуҗалык департаментына җибәрү яхшырак. Более 100 животных ими было отловлено. Работают они по заявкам. Значит, соответственно, если вы заметили стаи бродячих собак, то нужно обращаться также в департамент ЖКХ, оставлять информацию. Киләчәктә Әлмәт шәһәрендә 2 гектар мәйданы булган җирдә 250 сукбай хайваннар өчен приют төзелү күздә тотыла. Ә хәзергә Әлмәттә шәхси битараф булмаган кешеләр ярдәме белән Кошкиндом реабилитацион үзәк эшләп килә. Анда эт, песи, туты, кош, хәтта ташланган кәҗә дә асрала. Бу урынны Алсамирова күреп кайтты. Бу Маша Кошкиндом реабилитация үзәгенә 1 ел элек тапшырганнар. Аны машина таптатып китә. Оча сөяге сыну сәбәпле дәвалау өчен Казанга кадәр алып барырга туры килә этне. Операция өчен кирәк сумманы эт язмышы өчен битараф булмаган кешеләр җыя. Менә бу бала Мария исеме, Маша дип аталабыз аны. Тоже безгә алып килделәр аны. В одном месте инде он там как охранная была, кебек инде общая собака. Ее машина сбила. Хәзер безгә алып килделәр дә попросили за ней ухаживать, потому что некуда ее, негде нашим собакам где-то после полученных травм проходить реабилитацию. Алдым инде ничек алмыйсың инде. Ул кеше сымакмы, әйме? Син кеше сымакмы? Юк, кызым. Монда килбеләккән һәр эт песи стерилизация уза, тиешле прививкаларда ясала. Эт песиләрнең алларында ашарга бар җыештырылган, өйдә дәваланучы этләр асрала. Урамдагы вольерларда сәламәтләре. Алар минем бит бала сымак менә, беләсезме? Хоть руша, хоть татарша да әйт. Ребенок есть ребенок, бала есть бала инде. Сез аны ашатасыз, кулдан бирәсез. Яшь приютка, без реабилитационный центр инде аталабыз. Шундый радуется нам, верит нам. Кемгәдер кирәк булмаган ташланган машина таптап киткән этләр, писләр асраламында. Мария һәрберсенең язмышы белән таныш. Әлмәттә тиздән сукбай хайваннар өчен төзеләчәк приют турында Марина ханымның үз фикере.
ишеткән, монда 250 дип бош була, бошка була. Минем бит около 300 голов. Так что у меня сразу весь приют туда поместится. И приюту рознь, да менә кем менә алалар менә. Этләрне нәрсәләрне, ә миндә бит и псиләр бар, кәҗәләр бар, этләр бар. Юк инде, алай эшләмим мин. Я не могу предать их. Эт песләргә уенчык итеп кенә карарга кирәк түгел. Бу уйланылган адым булырга тиеш. Я обращаюсь к тем людям, безнең халыкка инде. Килегез безгә, пожалуйста, выбирайте. Без менә постоянно көлеп әйтәм инде шуны. Мы же когда замуж выходим, женимся, сразу не хватаем, не ведем в ЗАГС никого, ведь. Поэтому мы тоже даем шанс для этого, то есть время даем, чтобы друг к другу привыкли люди к животным. То есть вы пришли, взяли у меня собачку, например, или кошечку, и от нас сидят турсында, если что-то не получилось, не срослось, вы можете прийти, выбрать другого. Мондагы этләрнең күзләрендә ниндидер моңсулык, кешеләргә карата ышаныч сизелә. Ятим бала сыман алар да үз хуҗаларын көтә. Әмма бу этнең исеме Линда. Ул бераз камерадан курка, шундый оялчан. Аны монда кеше килеш алып килгәннәр. Хәзер инде ул стерильләштерелгән, аңа 5 ай. Яхшы кулларга биреп җибәргә әзер. 4 аяклы дуслы буласы килгәннәр яки шәхси приютка ярдәм күрсәтергә теләүчеләр Кошкин дом реабилитацион үзәккә социаль аккаунт аша мөрәҗәгать итә ала. Алсамирова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Лучан телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда яхшы кешеләр, уңган кешеләр, тырыш кешеләр белән танышасыз килсә, Минзәлә башка килегез. Туган авылның тарту көче нинди була? Во-первых, очень много. Мы удаляемся. Җиңелсәләр дә җиңәләр, әлмәтләр спортта яңа үрләр яулый. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Игелек җирдә ятмый, кайчанда булса кешенең изге гамәлләре үзенә әйләнеп кайтачак. Тәҗрибә күрсәткәнчә һич шиксез артып кайтачак. Шуңа күрә күпчелек кешеләр үзләреннән соң якты эз калдыру яклы. Киләсе сюжетыбыз герое да әнә шундыйлардан. Яхшы кешеләр, уңган кешеләр, тырыш кешеләр белән танышасыз килсә, Минзәлә башка килегез. Рәис абый Кәлимуллин туган авылы турында әнә шулай яратып, якын итеп сөйләргә гадәтләнгән. Сарман районы Иске Минзәләбаш авылында туып үскән егетне туган ягының тарту көче үзендә калдыра. Рәис ага гомер буе Җәлил технологик транспорт идарәсендә хезмәт куя. Авылына терәлеп торган Җәлил бистәсендә гомер итсә дә, көн саен юлы туган авылы аша узаның. Шуңа күрә биредән китмәдем дә төсле, ди ул. Туган авыл минем өчен минем кыблам. Минем өчен генә түгел, һәрбер кеше өчен туган авылы ул кендек каны тамган җир. Ул изге җиребез ул безнең. Где родился, там пригодился диләр бит русча инде. Шуңа күрә минем үземә Сибир якларына, башка җирләргә КАМАЗ төзергә һәм Алабуга якларына китәргә тәкъдим ясаучылар күп булганы. Никтер мин шушы туган төбәгемнән аерылып китә алмадым инде. Туган авылының тугры улы иҗат кешесе, ул шигырьләр яза. Һәм Җәлил чаткылары әдәби иҗат берләшмәсендә. 2011 елдан 18 елга кадәр ул әле аны җитәкли иде. Биредә Татнефть компаниясе ярдәме белән Җәлил бистәсендә яшәүче шагыйрьләрнең берничә китабы шул исәптән үзенеке дә дөнья күрә. Шигырь белән бит кешеләрне тәрбияләргә кирәк, яшьләргә тәрбия, анда башкаларга тәрбия, телебезгә хөрмәт, телебезне ярату. Рәис абый инде лаеклы ялда булса да бер генә дә тик ятмый. Ул туган авылы турында китап чыгару белән мәшгуль. Үзе сыман Иске Минзәләбашның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәгенә битараф булмаган якташлары белән берлектә алар туган авылының тарихын барлыйлар. Сафар Али Мотигулла дигән кеше булган, ул 25 елга инде сугыш вакытында бер үзе 11 немецка каршы чыгып, 4 Нуркапашында үтереп калганнарын пленга алып кайткан кеше, шуның өчен ул Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнгән. Бу бит инде безнең бабаларыбыз, безнең кавм бит бу. Иске Минзәләбаш авылына 400 еллар элек нигез салынган. Беренче кешеләр бирегә Кукмара районыннан килеп урнашкан дип саныйлар. Бу авыл бердән-бер танылган татар фантаст язучысы Адлер Тимергалинның, Татарстанның атказанган артисты Илтүзәр Мөхәммәтгалиевның туган авылы. Биредә Тукайның кырлаендагы төсле тавыклар да җырлый диләр. Шуңа күрә авыл мәдәният йортында да иҗат казаны кайнап тора. Авыл китабы басылып чыккач та бирегә кабат кайтачакбыз әле. Рәдифә Нугманова, Вазин Тарасов, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер спорт яңалыкларына.
Иртәгә Пекинда 24-нче кышкы Олимпия уеннары башланачак. Ул 20 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Россиядән Олимпиадада 212 кеше яклаячак. Шуларның 8-е Татарстан спортчылары. Данил Садриев трамплиннан чаңгыда сикерүдә, Христина Мацокина чаңгы ярышларында, Милена Быкова, Виктор Вайлд һәм Владислав Хадарин сноубордта, Евгения Тарасов тимроякта фигуралы шоуда, Тимур Билалов һәм Дмитрий Воронков хоккей буенча ярышларда чыгыш ясаячак. Якташларыбызга уңышлар телибез һәм сездән нибары яхшы хәбәрләр генә көтеп калабыз. Олимпиада катнашучыларның беренче нәтиҗәләре килгәнче әлмәтләрнең уңышларына сөенә торыйк. 1 һәм 2 февральдә Әлмәтнең Спутник яшьләр хоккей лигасы командасы үзебезендә Оренбургның Сарматлар командасы белән очрашты. Беренче көнне безнең хоккейчылар 4-0 исәбе белән җиңсә, кичә 3-0 нәтиҗәсе белән уенны уздырдылар. Спутник Сарматларны корыга җиңә һәм кунаклар бер нәрсәсез кайтып китә. 5 һәм 7 февральдә юбилейный бузында Әлмәтнең Спутнигы Тольяттиның Ладосы белән очрашачак. Кичә кич юбилейный бузында Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы Красноярскның Соколы белән очрашты. Хуҗалар турнир таблицасында 14-нче урында. 47 уен уздырып, Әлмәт хоккейчылары 53 очко җыйды һәм чемпионатның кубоклы өлешенә эләгү өчен сынаша. Ә кунаклар исә 64 очко белән таблицада 11-нче. Сокол уенчысы буздан чыгарылгач, Нефтяник уенчылары беренче алкаларын кертә. Денис Цуканов алкасы Әлмәт хоккейчылары өчен бердән-бер була. Командалар тигез булмаган состав белән тагын берәр уйный. Тик беренче период тамамланганчы исәп үзгәрми. Икенче периодта кунаклар активрак була. Бу Нефтяник уенчысын буздан чыгаруга китерә һәм Сокол өстенлектән файдаланып бергә бер исәбен урнаштыра. Бераз соңрак хуҗалар башта 4-тә, аннан гелдә 3-тә кала. 3-5 форматында уен минут ярымнан артык бара. Бусында Нефтяник сонлы өстенлек белән файдаланырга бирми. Икенче тәнәфескә командалар берәр алка керткән килеш китә. Уенның нәтиҗәсе 57-нче минутта билгеле була. Красноярскылар алга чыга. Әлмәтләрнең кертелгән алкасыннан соң 2 буздан чыгарылуы була. 1-2 исәбе белән Сокол җиңү белән кайтып китә. Во-первых, очень много. Мы удаляемся. Но удаление есть вынужденное и невынужденное. Если из 18 минут 12 средняя зона атаки, и соперник забивает нам 2 шайбы, проигрывается игра, наверное, нужно думать. Гермак белән 4 февральгә планлаштырылган матч уздырылмаячак. Нефтяникның үз бузындагы сериясының киләсе уены 6 февральдә узачак. Юбилейный бузында Әлмәтнең Нефтянигы Новокузнецк шәһәренең Металлургы белән очрашачак. 27-29 гыйнварда Мамадыш шәһәрендә 21 яшькәчә спортчылар арасында ирекле көрәш буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Ярышларда республикабызның 12 районнан 95 көрәшче катнашты. Шуның 4-се Әлмәт спортчысы. Олимпия резервы спорт мәктәбенең көрәшчеләре колабызга 1 көмеш, 3 бронза медаль алып кайтты. Икенче урын иясе Дарина Сабитова, мактаулы 3нче урында Сабина Миндиярова, Мубарак Джураев һәм Алексей Никитин. 2002-2004 елгы ирекле стиль көрәшчеләре Идел буе федераль округы беренчелегендә катнашу көтә. Шул ук вакытта Казанда йөзү буенча Татарстан Республикасы чемпионаты узды. Ярышта катнашу өчен 320 иң көчле татарстанлы җыелды. Әлмәтне Олимпия резервы спорт мәктәбенең 16 спортчысы тәкъдим итте. Ярыш нәтиҗәләре буенча спорт мастеры Риналь Нәҗипов ирекле стильдә 100 һәм 200 метр йөзеп 2 көмеш медаль яулады. Спорт мастеры Роман Яковлев та 200 метр ирекле стильдә 2нче урынга лаек булды. Халыкара класслы спорт мастеры Эдуард Валиәхмәтов 4 алтын һәм 2 бронза медаль алып кайтты. Шулай ук безнең егетләр командасы 4 тапкыр 100 метр ирекле стиль белән эстафета йөзешендә беренче, комбинацияләштерелгән эстафетада 2нче урынга ия булды. Ә гыйнварның соңгы көннәрендә Санкт-Петербург шәһәрендә йөзү буенча бөтен Россия ярышлары узды. Анда Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбенең 2 яшь спортчысы Таисия Шурунова һәм Анастасия Кузьмина катнашты. Анастасия 100 метр комплекс һәм 200 метр баттерфляй дистанцияләрендә 2 көмеш медаль яулады. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.